тракторист болып оқып қайтқандар бар сіздәчісі де. Ол колхозда ішлей башлагандар. Рештовый теге анда болған 200 литрлы теге бочкалар, солярка бочкалары. Шуларга ясый булган бер обедный, анда перекур ясый булган шунда сцена и менеп тегеләргә концерт куя барысына да. Индийский шоулары жаралган инде. Бер мәктәп агроном килгән, бу концерт куя, бөтенесе концертның эштәвилек. Икенче мәктәпкә килгән. И дигән брат, монда сиңа урын түгел, сиңа аны Казанга катышканы китергән. Шуннан бит инде. Хайруллин дамырам деген авылда. Министр әтән җибәрмәде бит әле ул. Бабай Бабай җибәрмәгән. Бачка Аннары шул бит инде авылда булган шул Хайруллин Дамировый. Рәшит турында белмәгән кеше уйнады турында. Һәр нәрсәне күз алдына китерә, шулай көндерә торган, шулай халыкның күңелен күтәрә торган артист итеп. Ул шулай балачакта инде. Ләкин берәй-бергә итүгә тиешмен. Табигаты белән ул ниндидер ичке матурлыгы белән укымышлы һәм шул ук вакытта әдәбиятны, сәнгатьнең кануннарын дөрес өйрәнгән кешегә охшаган иде. Менә бит ничек була кеше. Уйлыйсың ул шулай белән җиңел, шулай шаяртып кына яши торгандыр ди. Ә үзенең ичендә шундый ичке дөньясының байлыгы һәм үзенә генә хас алымы бар иде. Миңа калса, менә мин портфельлек яу дигән спектакль бар иде. Шул портфельлек яуда уйнады самогончыны. Ну ничек аны торган икән самогончыны. Менә Рәшит тапты. Авызына керосин кабып чыга. И шул керосинга шырпы белән кабыза да үреп җибәрә, халык ах дип кала. Нәрсә дигәнсез? Шуны күрсәтер өчен әллә ничек әзерләнеп, бөтенләй үзенең теләген аңлатыр өчен ярты сәгать алдан авызына керосин кабып йөри. Анда инде безнекеләр шушы керосин белән ниткән сәхнәне чыгып карыйдыр. Ул бүлә-бүлә үрә, ул төтеннәре белән ләкъя китә. Башта менән кысып кына җибәрә. Аннан соң булай уртачак. Аннан ахырда инде бөтенләй сәхнәне ут капкан кебек итә. Нәрсә әйтмәкче булам? Менә шушындый әйбердә аның фантазиясе көчле иде. Фантазиясе көчле, табигать тарафыннан бирелгән фантазиясе көчле. Инде минем күңелемдә нәрсә калды? Әлбәттә ул менә биш татар дип әйттеләр инде, аны белән йөреп китте. Ләкин мин аңа әйткән идем, академия театрыннан зирәк итәсең. Кирәкми ул сиңа. Ләкин соңыннан ул килергә дә уйлаган иде. Тормыш булгач, рөхсәт килеп чыга бит. Но минем күңелемдә академия театрында эшләгән булса да, ул хәтта инде биш нигә караганда кичерәк тәэсир итте дип минем кала. Биш татарга караганда. Ни өчен? Чөнки монда үзенә эшләргә мөмкинлек бар. Ул концертларда үзе тапканын кабатлыйдыр иде. Ә монда спектакльдә үзе эшләгәнен кабатламыйча алмаган. Рештау Шамкай белән 2008 елда Альбина Панаева бригадасында төркемендә эшли башлагач, аның белән дуслаштык. Иң беренче калган мизгел автобуска килеп утыргач та, "Ху, әнигә сәлам" дип матур итеп теге оста телле бит инде Рештау. Мин әле юаш, телгә оста түгел, уялып кына кирдем дә минем белән теге шаяртып нидеп күңелне күтәреп алды. Аннары сәхнәгә чыкканда бер шуласын бит, сәхнәгә чыкканда да шулай ук мине теге урыслар әйтмешли, бодрить итеп, кәефне күтәреп, нигәш болай тегеләй дип, әйдә болай эшләргә кирәк дип, аннары җырларын тыңлагач, мактау сүзләре ул тагында канатландыра инде кешене. Гомумән алганда, Рештау белән без инде бик каты дисәк тә була, 8 ел дәврендә бергә эшләдек, аралашып, сөйләшеп, инде туганлашып та биткән без аның белән мен әзрәк үземнең Габдулла бабайыма да ошатадыр. Алар йөзләре ягыннан да, кыяфәтләре ягыннан да, характерлары ягыннан да бик охшаш иде. Һәм инде мен иң беренче инде әниләр белән таныштырганда, әнинең
юбилейна алып килдем, Рәштәве Шамкайны инде, анда да әни шаккат белән инде зур шәхесләр безнең иләргә килде дип инде горурланып, әти әйткәни, әти белән таныштырмалар, әти белән 2 сәгать дәврендә кухняда рәхәтләнеп икәү сөйләшеп утырдылар, мунчалар кереп дип әйтик. Гомумән алганда бу әле мин үзем дә бик аңлап бетермим, Рәштәвеның безнең арадан киткәнне, без инде аның белән шул 19-нчы елларда ковид башлангач дип әйтимез соң, шул 20-нчы елларда дөрес булган булса, бик истә түгел, аралашып алдык. Аннан соң без элемтәләр бераз өзелеп торды, 3-4 айга. Аннан соң инде аңа шалтыртканда телефоннары да ни иде, теге недоступен иде. Һәм ничектер күңелдә шундый уй бар иде, мен беренче булмаган микән дип, менә киләм, менә барам, менә бүген эшләп бетерәм дә, менә иртәгә эшләп бетерәм дә, киләм дип йөрдем. Ләкин кызганча каршы өлгермәдем. Без инде елга 2 тапкыр аның янына киләдер, гаиләм белән, балаларым белән. Ул инде минем хатынны бик нык яратты. Эй, көнләшеп куям да инде сиңа дип, борчылма, акынлашып белән көнләшәм мин дип шаяртып куядыр инде. Айгелең молодец та инде синең дип, безнең балаларга ул кухнясында бананнардан, теге ничектер сөтләр кайнатып, тәмләп аларга йогуртлар ясыйдыр, Адиләгә, Камиләгә. Аннары өйгә кайткач, әти синдә Рәштәве шикелле безгә дә йогуртлар ясала дип әйтәдер, шулай балаларның күңелләрен күрәдер. Әгәр без теге пакетлар белән күчтәнешләр белән киләсең өчен кунакка, аларны да кире биреп җибәрә, кирәк түгел бер дә дип урышадыр дип әйтик. Гомумән алганда Рәштәве ул сәхнәдә шундый теге usta telli, юморлы, менә карап торасың сәхнәдә аның чыгышын, уйларсың, бер дә аның проблемасы юк сыман инде бит. Ләкин шулай да ичке дөньясын аның һаманда борчу белән, чөнки алга таба ниндирәк замана булыр, татар теле югалырмы, югалмасмы, шуның турында борчылып, безгә үзенең тәкъдимнәрен ясап, аннар миңа да гел борчыладыр, илгәрә иҗатларың синең шундый мәгънәле нишәп тагын да бөек үрләр күреп бетермим икәнсең дип тә әйтеп куядыр дип әйтик. Ну, Рәшит абый ул минем укытучым дисәк тә ялгыш булмас. Аңа бик зур рәхмәт. Сәхнәдә дөрес тотышны һәм гомумән шушы сәхнәдә үземнең сәхнә тотышымны аның да күп кенә өлеше тиде дисәм дә ялгыш булмас. Шуларның берсе безнең менә Габдрахим, аның белән балачактан бирле Рәшит абый, Габделфәт абый һәм минем әтием иде. Иң беренче чиратта әтием әлбәттә, аннары әкрен-әкрен бер Габделфәт абый белән танышып китеп, аннары безнең Габдрахим һәм инде менә соңгы укытучым минем Рәштәве Шамкай. Менә аларга бик зур рәхмәт. Иң мөһиме хәзер инде бездән алар дугамы дитә, аларны онытмыйча, йокларга ятканда, иртә белән торганда белгән дугаларны укып, аларга шушы дугалар ризык булып ирешергә насыйп булсын иде, я Раббым. Амин. Һәм инде бик зур рәхмәт аның балаларына, Айдарга, шушындый ашка чакырганнар өчен мине хөрмәт итеп, мин бер дә уйламаган идем. Мине чакыралар дип, шулай да мине хөрмәт итеп чакырулары өчен аларга бик зур рәхмәт ясыйм.